Нәүрүз мүбәрәкбат. Әнә шундый теләкләр яңгыратып төрки халыклар борынгы бәйрәм Нәүрүзне каршы алды. Нәүрүз көн белән төн тигезләшкән яз бәйрәме ул. Шимбә көнне Шифа сәүдә үзәге мәйданында Нәүрүз бәйрәме театральләштерелгән тамаша белән башланып китте. Нәүрүз бикәне хәерле сәгатьтә каршылагыз. Исәнмесез, дуслар? Әллә монда бәйрәм инде? Нинди бәйрәмгә җыелдыгыз? Сез, дуслар, язны каршыларга җыелдыгызмыни? Бәйрәм итеп яталар. Мине чакырмадылар да. Әйдәгез, башта бергәләп биеп алыйк. Аннарысын карарбыз. Мине сагынып көтеп алганыгыз өчен, минем чәчәкле аланнарымны, хуш исле кырларымны сагынганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Суларымны, һаваларымны, урманнарымны, туфрагымны саклагыз. Көн белән төн тигезләшкән көнне барлык кешеләргә сәламәтлек, бәхет, исәнлек теләгез. Кән булыр икмәгең, эссе булыр шикмәнең, киялмассың итегең, тишек булыр шитегең. Икмәк бетсә үстерәм, эссе булса җил өрәм, шитекләре тишеккә, яшел ширәм җиткерәм. Ай астыннан үткәндә, алтын быргы тартканда, күк астыннан үткәндә, көмеш быргы тартканда, синнән генә курыкмам. Нәүрүз бикә! Нәүрүз бикә! Нәүрүз бикә! Ой! Менә бит Кыш бабай, күрәсеңме? Синең көчең дә биткән. Хөрмәтле азнакайлылар, сау булыгыз. Киләсе елда очрашканга кадәр. Күп милләтле Нәүрүз бәйрәмен район советының аппарат җитәкчесе Айдар Хәлиуллин котлап, үзенең җылы теләкләрен ирештерде. Нәүрүз бикә Кыш бабайны җиңде, инде бүгеннән башлап безнең язлар ныклы адымы белән килеп җитер дип ышанып калабыз. Уңышлы килсен язларыбыз, елларыбыз, имин булсын гаиләләребез, дөньяларыбыз, районыбыз. Матур яз килеп, матур җәй килеп, матур уңышлар җыеп алып, менә шулай торып ел дәврендә җыелышып бәйрәм итәргә һәрберебезгә булсын. Үзебезнең җитәкчебез, главабыз Марсель Сифарович исеменнән тагын бер тапкыр рөхсәт итегез сезне. Шушы үзебезнең яраткан улы бәйрәмебез белән тәбрик итәргә, иминлек, исәнлек, һәрбер гаиләгә тынычлык һәм сәламәтлек теләргә. Бәйрәм белән сезне. Бәйрәм теләкләре белән шулай халыклар дуслыгы йорты каршында берләшкән милләтләр диаспорасы вәкилләре дә чыгыш ясады. Хочу всех поприветствовать на данном мероприятии, поблагодарить вас, что не забываете такой праздник замечательный. Всех с праздником, всем желаю здоровья крепкого, чтобы всегда вот так вот собирались, отмечали праздник, не забывали, что данный праздник очень теплый, собирает такое огромное количество национальностей. Всех с праздником! Бәйрәм белән! Нәүрүз бәйрәме шулай ук муллык бәйрәме дә ул. Биредә оештырылган ярминкә мул ризыклы чәй табыны бәйрәм кунакларын үзенә җыйды. Тукай, Марс хуҗалыклары, тәмле бутка, камыр ашлары һәм кайнар чәй белән сыйлады. Мәдәният хезмәткәрләре исә күргәнегезчә күңелле концерт, чыгышлар, уен, көлке белән сөендерде.
Toma tamşı jirga kadar yolu tamşı yolu bigrek motor mıglı Tamşı kıbık bulup yaşısınlar idi Tamşıga aylanıp ağasılaydı Toma tamşı jirga kadar yolu tamşı yolu bigrek motor mıglı Tamşı kıbık bulup yaşısınlar idi Tamşıga aylanıp ağasılaydı Nevruz beyremi rayonumuzun Oktube, Yanayol bistesinde hem oğullarda da uzdu. Nevruz, aytganibizcha, kun bilen tün tigizleşken gün. Bu günni her kişinin, her Türkiye halkının en zor tilegi, illerimiz imin, il günlerimiz tыныç, turmuşumuz bereketli bulsun. Внимание, встречайте! Открылся новый магазин детской обуви «Юпик». Мы подготовили достойный ассортимент обуви для детских ножек в соответствии с трендами сезона и необходимые сопутствующие товары. Ваш ребенок в обуви от магазина «Юпик» будет чувствовать себя комфортно в любое время и в любых условиях. Для этого наши консультанты всегда помогут определиться с выбором в соответствии с индивидуальными особенностями вашего ребенка. А наши цены не оставят вам шанса уйти без покупки. Кстати, уже действует скидка 35% на весь зимний ассортимент. Магазин «Юпик» – главный по детской обуви. Ознакаево, Ленина 24, телефон 8 917 261 00 58. Именная ложка – безусловно отличный подарок на праздники и будни. В торговом центре «Шифа» заработал отдел именных подарков для самых любимых. Наши приборы смогут украсить ваш стол и послужат прекрасным подарком на долгие годы. У нас в ассортименте только качественные ложки российского производства. Также оперативно выполним коллективные заказы. Ждем вас по адресу Ознакаево, торговый центр «Шифа», улица Нефтяников, 33, телефон 8 987 173 63 95. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Ознакаево. Шихудинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор» от и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Ознакаево, Ленина 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Ознакаево. Отправление из Ознакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДК «Нефче», драмтеатр, главпочта
Почтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.